Майкның яңа машинасы. Әйдә, бар. Минем мотор тавышыма бар. Һәм карама, Майк. Һәм аш күзеңне. Нәрсә әйтерсең? Нишләп теге машина начар булган иде? Ике кечкенә сүз генә, Салли. Алды тегермәчле привод. Әйдә, алга. Бөтен әйбер тигезләнә. Может, җитте инде? Пантераның акырырга кебек. Нәрсә бу? Нишләп бер хәлдә булдырасың? Кнопкага бас. Хәзер була. Гафу ит, хәзер. Алло, кнопкага бас! Бер кая да тимә. Мин үзем. Машинамнан чык. Әнә, минем машинамнан чык дим. Ни өчен саклау мендәре эшләмәде? Кайда минем иске машинам? Минем иске машинамның пых-пых, чух-чух, хрум-хрум турында юксынам. Нәрсә? Минем белән барасыңмы? Барам. Валиев Азат тәрҗемә итте, Җәмиков Габдулла тавыш бирде. Игътибар өчен бик зур рәхмәт.